Assalamu alaikum, hurmatli arkadaşlar, hayırlı kech. Birinchi navbatda konferensiyani uyushtiruvchilarga bek rahmat, Allohning rahmati olsun. Shuning ma'nosida muvaffaqiyat aytildi. Bunday konferensiyalar kerakligi turida so'z aytildi. Shunga ko'ra hatto bizning sektor salalarındagi fan bilan din orasındagi o'rtaq to'yin nuqtalari boytaq. Haminde din boradik şu namazı koyup teferruat oluna koyduk bol ne şimdi anasında fan bilen kızıksunda şuna korala. Haminde biride fiziklardan çalışın anlagandan soň Югинде булмаган шактан сатын булмаган шектте булмаган шекилле югинде булмаган физик булып булмаган деген сүзлөр тескиле башлады. Бунда мен de fizik болсам, мен de шунда bir сұрау беріп, қысылар енді деп отырдым мен. Негізде менің шығышым, әлбәтте ол менің орыс тілінде әзірленген, шоңқылық оқу тілінде, орысша білушілер бар деп ойлаймын әлеге залда. Берде әдебиет білен физиканың бір бейләніші, ол да болса біздің фәнни фантастика турында бірнеше сөз. Мен енді шығышымды қысқартып сөйлермін. Артықтығы вақытта аласы келмешілге күніміз кешке тауыз көрілі. Кеш жылғы әдебиет турында сөйлегенде біздің енді әдебиет екі зор полыққа бөліне. Бір сағының стандарт классик әдебиет, гитар әдебиет дейбіз, біздің классик алушылар, дүния әдебиеті, Пушкиндар, Достоевский барында, башқалардан бар біздің массашыл әдебиет деген әдебиеті. Шында болса кең жемағатшылық үшін жазылған әсерлер, онда болған әйберлер, яғни енді кең білімі, бәлки зауығы төмен, яки орташа болған оқушылар үшін жазылған әсерлер. Әмейді шуларға, шулық мәселен, тип әсерлер кірі, шуларға түрлі фантастик әсерлер кірі, түрлі мажаралы әсерлер кірі. Мажара дегенде, фантастика дегенде, біздің бары бір кімдір енді шулық физика кірән, әлем кітабында әйбірлеріне шулық мажарайки фантастикалар деген шулық әнвар абысырап кеткен Пулали, Нұқыста Юсуф байымысында да ондың әлішілер жетерлік. Һәм шуңа күрә әлеге әйбірлер біздің тұрмышымызда әрдайым шағы бар, күзетілер. Фантастика келгенде енді бұл біздің жүзі бірнеше юнәлішке бөліне, ол бір саның шулық әйтелесі шул фәнни фантастика, һәм инде фәнни фантастика әлбәттә иң беренче чиратта безнең шул төрле тыган фәннәрнең казанышлары белән бәйле. Фантастик язучылар аларны хәтта шул урыс әдәбиятында да, татар әдәбиятында да шагыйрьләрне аларны пәйгамбәрдән тиңдәгәннәр. Лермонтовта бар, Тукайда да бар бу мотивлар. Һәм бу яктан фантастик язучылар да әлбәттә пәйгамбәр дип әйтмәсәк тә, ләкин аларда күрәзәчелек сыйфатлары бар. Шуңа күрә фантастика турында язган әдипләрнең сүзләре барыдыр. 50 елдан булса да, 100 елдан булса да барыбер иң хикмәте, димәк, тормышка ашырыла. Әлбәттә мин фэнтези турында әйтмим, мин социаль фантастика, утопия турында әйтмим. Алар да бер юнәлеш буларак яши яки хоррор дигән әйбер бар, ужасы турында романнар. Алар турында аерым, чөнки аларда инде күбрәк фэнтези бул, күбрәк безгә әкияткә якын, мәсәлән, шул Толкин әсәрләре, шулай да Властелин колец, иң ачык мисал. Хоррор турында инде ул төрле куркыныч әйберләр турында әсәрләр. Утопия, антиутопия, социаль фантастика өзінің жәмғиятта барған социаль процесстар турында әйтелә. Ул жәмғияттың киләчәге, жәмғияттың уникаль булуы. Мәсәлән, шул Томас Морның утопиясы бар. Шул Замятинның антиутопиясын романысы беләсез. Ул үзенә күрә Совет дәүләтенә булган әйберләрне тасвирлый. Һәм инде Совет дәүләтендәге абсурдлыкны күрсәтә. Һәм бу күрсәтә менә шул Замятинның әсәренә күз салсак, анда шундый бер момент бар. Бирдә бергәлегечә бу әсәр беренче булып
bizde tuğul birinci bulup London'da basılıp çığa, İngiliz tilinde anlatsa New York'ta basılıp çığa, hem 90'lı yıllarda, 80'lı yıl ahırında Rossiyaga egenip koyta. Bir de Zamyatin делегацияны yazganda шул чордагы bu Совет чоры турында сүз бара, революциядан чор турында сүз бара, андагы булган реаль фактларны үзенә күрә әсәрендә чагылыш таба. Bunday bir fakt, bunun турында хәтта менә безнең пленар докладта Байдар Юрьевич та сөйләп китте, теге җәмгыятьтә булган теге бозгынлык турында, ягъни шул Совет дәүләте ясаган фикерләр һәм бу булган әйберләр, ялгышмасам Воробьев үзенең диссертациясен бу турында яза, архив материалларында нәрсә яза. Орлов губерниясендә 20-нчы елларда шул бер губерния кысаларында Совет дәүләте, Совет власте шундый канун чыгара. Бер яктан аянычлы, бер яктан көлке инде ул. Шул декрет буенча 18-40 яшьлек хатын-кызлар, алар димәк ирләреннән автомат рәвештә аерыла һәм хатын-кыз җәмгыятьнең уртак милеге дип санала. Бу көлке бер яктан, әйме? Ягъни бу очракта димәк аларны ничек дип әйтәләр? Нигездә димәк гаилә ул безнең торгынлык чоры әйбере, ячейка рәвештендә яшәргә тиеш түгел. Безнең коллективизация, күмәкләштерү сәясәтенә алып бара, шуңа күрә хатын уртак милек. Bir яктан көлке, икенче яктан аяныч. Демәк, бирдә демәк үзенә күрә шул ислахчылык, шул үзенә күрә азгынлык системасы бара дигән сүз. Ләкин көлке момент ул чаклар нишләп демәк 40-тан соң узган хатыннарны кертмәгәннәр, бары тик теге хатын-кызларның яшь продуктив итеп шибәр вакытында әйтмәсәм шул 18-40 яшьлек хатын-кызларны шуна керткәннәр. Ләкин бу реаль булган әйбер, бу фантастика түгел. Һәм Замятин үз романында да моны антиутопия әсәрендә моны керткән. Onda шундыйрак момент, onda да гаилә кыру юк, анда үзенә күрә ирекле мәхәббәт һәм ир белән хатын үзенә күрә теге Совет вакытында талонда сатып алган шикелле теге икмәк, колбаса һәм бар алганнар бит. Монда да кулына биргән талон, шул талон буенча теләсә кайсы хатын янына ир егет куйган. Шуңа күрә теге Замятин моны менә уйдырма рәвешендә тәкъдим итә, ләкин бу уйдырманы ул чынбарлыкта теге 20-нчы елларда булган ситуациядән чыгып бәяли. Шул антиутопик мотивларга килсәк, безнең Гаяз Исхакыйның 200 елдан соң инкыйрасы аерымаш бер мисал, ул да булса татар халкының бетәчәге турында язылган әсәре. Анда да ул проблемалар күтәрә, интеллигенция проблемасы күтәрә, татарларның үстелләрен унытулары турында яза, һәм башкалар. Шуңа күрә бирдә теге әлеге һәрхәлдә Исхакыйның бәлки күрәчәклек сәләте әзрәк булсын инде ул, менә калса барыбер безнең милләтебез яшәргә тиеш дип саныйм. Шуңа күрә теге менә антиутопик әсәрләр моның белән бәйле. Һәм сөйлисе шул фәнни фантастикаларында бирдә ситуация икенче төрле. Монда инде безнең язучыларыбыз, галимнәребез алар турында фән белән кызыксынып, фәннең әле хәтта аларның турында теге фән казанышлары да сүз бар. Аларның күбрәк теге күрәчәлек фикерләре белән. Алга таба нәрсә буласын, шул Айзек Азимов, безнең Америка яшәп язучы, роботлар турында язган. Шулай һәм киләчәктә роботларның тормышы, безнең кеше тормышында тоткан урынны яза. Роботларның теге җәмгыятьтә үзенең кануннары турында язып чыга үзенең әсәрләрендә, фантастик әсәрләрендә. Һәм әле кануннар хәзер дә яшәп килә. Ягъни инде роботлар кешегә зыян итәргә тиеш түгелләр. Роботлар теге мисал өчен әгәр дә аның үзенә күрә теге ясалма интеллект булса, беренче чиратта ул кешене саклап калыр, аннан соң димәк үзен сакларга тиеш. Менә шундый ише анда 20-нчы гасыр башында уйлап чыгарылган таләпләр, алар хәзер дә актуаль. Аннан соң шул фәнни фантастика безгә әкият шикелле, ләкин шул хәтта элементар, мин хәтта теге чит ил язучылар турында сөйләмим. Теге безнең элементар иң якын шул Фатих Амирханның Фатхулла хәзрәт әсәре кысаларында да күрәзәчелек әйберләре бар.
ниндилер, мисалы үшін Ленинтар. Фатхулла хазрат әсәрендә Амирханники, Фатих Амирхан 100 ел элек үзеннән үзе ичә торган машиналар турында яза. Ondan соң 100 ел элек кешеләрнең көзгегә карап бер-берсе белән сөйләшүләр турында яза, аралашу. Үзенә күрә хәзер һәрбер кешеләрдә смартфон, ачабыз, шулай сөйләшә алабыз. Бу бит әле 100 ел элек, анда какой анда смартфон, анда хәтта сотовый телефонда мондый элемтәле телефон булмаган. Анда әле электричество керә генә башлаган, анда радио әле булмаган дисәк тә була. Монда ул үзенә күрә уйлап чыгарган һәм хәзер әлеге әйберләр бар. Шуңа күрә бу очракта язучыларның күрәчәлеге һәм аларның бәлки бу аларның әлбәттә күрәчәлегеннән тора, әйме? Аларның талантыннан тора. Бәлки моны әлбәттә һичюгы дин белән Аллаһ Тәгалә шулай күндергән дип санап та була, шулай бит инде. Аннан соң, менә булса, аларның язган әйберләре бәлки шул төгәл фәннәргә, физикаларга, химикларга үзенә күрә бер тәргеш рәвештә дә булган. Шуңа күрә бирдә әдәбият фәне һәм бу очракта фәнни фантастика турыдан-туры тормыш белән бәйле булу һәм тормышка йогынты ясаулары билгеле. Сирис әйберләр шулар иде, шуңа күрә бәлки чыгышым бераз сумбур булгандыр инде, шуңа гафу итегез. Негездә игътибар бирүгә рәхмәт. Һәм һичюгы барыбер фантастика ул бар, булачак. Һәм кешенең нинди булуына карамастан, шулай безнең барыбер. Без мөселман булыйкмы, без гафу итегез, кемдер кафир булса да, башка дин кеше булсын, безнең бар ничектер киләчәккә күз саласы килә. Киләчәктә нәрсә буласын күрәсе килә. Һәм шул фантастия язучылар, алар азмы күпме безгә бәлки бер мөмкинчелек ачырга ярдәм итәләр үзләренең зиһеннәре белән, үзләренең талантлары белән. Әлбәттә аларның әйткән әйберләр 100% туры килмәсә дә, ләкин барыбер ниндидер уйдырмалары азмы күпме, димәк, тормышка